Нойлә Вафина кульбутты түрі бойынша өлкәннәр арасында узган ел чемпион булып таныла. Франциядан кергән уенның төп кагыйдәсе агач шарларны токтадагы махсус уентыкларга кертүдән гыйбарәт. Тик бер шарт бар: алкалар тиешле бер территориядан чыгарга тиеш түгелләр. Булдыра алган кадәр тырыштым, әмма узган елгы уңышны кабатлап булмады, ди Нойлә апа. Бу уен бик кызык, бик күп кирәк вниманиесе, сноровкасы, увертливость. Бу уенна мин былтыр беренче урын алган идем. Быел булмады. Самыне чыкмады. Ярам бик шат. Монда җырым инде 6 ел сайын. Турнир хөкемдары Гөлнара Әхтәмова искәртүенчә, бәйгедә тәкъдим ителгән джаккалы, шафлборд һәм кульбутты уеннары исемнәре ягыннан гына катлаулы. Берничә тапкыр күнегү ясауга җаен аласың ди ул. Балалар, өлкәннәр, физик мөмкинлекләре шиклеләр өчен бик кулай уеннар. Бик актив катнашалар. Монда инде һәр вакытта шул 25ләп кеше йөри. Һәрберсе дә дип әйтерлек шушы уеннарда уйныйлар. Бер уенны да калдырмыйлар. Һәр килгән сайын уйныйлар, рәхәтләнеп. Һәм бик яраталар, бик җайлы, бик рәхәт уеннар безнең. Күпме вакыт кирәк өйрәнергә менә бу уеннар? Аңа вакыт кирәк түгел, теләк кирәк күбрәк тәген. Күбрәк теләк кирәк. Инде куллар авыртулырак кешеләр өчен авырырак инде. Ә була инде утырып уйнарга була, басып уйнарга була. Бик матур уеннар инде, рәхәт уйнарга. Галина Гришина чит илләрдән кергән әлеге спорт төрләре белән беренче ел гына таныш. Исемнәрен дә бутыйм, әмма бик күңелле ди ул. Соревнования очень интересные, все с азартом так играют. По-моему, очень хорошо. Можно бы не один раз только заезд, можно и раза 2-3 даже. Я так думаю. Потому что всем нравится бабулям. Мамадыштагы кайгырту халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенең социаль тернәкләндерү бүлеге әлеге уен мәйданчыклары белән республика грантында җиңү яулау бәрабәренә тулыланды. Менә бу уен безнең Голландиядә уйлап чыгарылган 200 еллык Голландия уйлап чыгарылган уен. Джаккал дип атала торган. Бу безнең Наталья Викторовна грантны откан аркасында бу уеннар безгә бушка килде. 5 төрле уен. Джаккалы, шафлборд, конхол, кульбутты и новус дигән уеннар. Бу уеннарда любой кеше уйный ала, даже бәләкәй балалардан атын апалар хәтле уйный торган бик кызыклы уен. Менә Джаккал уенда максимально 148 очко җыярга кирәк. Менә каждый лункага без фишкаларны кертергә тиешбез. Әгәр дә менә 2-гә, 3-гә, 1-гә 7 фишка кертеп, 4-гә 9-ны кертәбез икән 148 очко бу, максималь очко. Турнир нәтиҗәләре буенча джаккалы һәм шафлборд төрләрендә Альберт Галиев беренче урынны яулады, ә кульбутта уенында Фәнәзия Егорова җиңүче.